Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz bugün 4-nче сәбәтне алып китербез. Безгә кешеләр белән муамәлә кылганда, безгә зыян сансалар, аларның шушы яманлыгын ничек итеп сабыр итеп, алар дәрәҗәсенә төшмичә, алар кебек җавап бирмичә инде сабыр булырга ярдәм итә торган 4-нче сәбәп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үрнәк итеп алу. Һәм гомумән инде мөселман кешесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлын, аның сирасын, аның холкын, аның әдәбен ул үзендә булдырырга тырышырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне ничек итеп бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхеткә ирешергә, уңышка ирешергә аның юлларын күрсәтеп калдырды. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда да әйтте, Әхзаб сүрәсенең 21-нче аятында: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Аллаһа кәсиран." Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең өчен дә Аллаһка һәм кыямәт көненә өмет баглаган һәм Аллаһны күп итеп искә алган кешеләр өчен дә Аллаһның Расулендә күркәм үрнәк бар ди. Менә кеше әгәр дә чынлап торып Аллаһ белән очрашырга һәм кыямәт көненең барлыгына ышана икән, һәм Аллаһ Тәгаләне күп итеп зикр итә икән, иң хәерле зикрләрнең шушы Куръан уку, намаз укулар, Субханаллах, Әлхәмдүлилләһ дип һәр вакытта исендә тота икән ди. Менә мондый кешеләргә дә иң күркәм үрнәк ди кем ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә без үзебезнең тормышыбызда инде иярергә тиешбез Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Кешенең нәфесе, аның фитрасы шундый, ул кемгәдер инде иярергә, ошарга тырыша. Тирә-ягыбызга карасак та инде, бигрәк тә яшьләрдә бик күп чагылыш таба инде ул. Кемдер спортсменнарга, кемдер инде артистларга, кемдер инде анда үз өлкәсендә, үз эшендә булган кешеләргә ошарга тырыша инде. Аларча киенергә, аларча сөйләшергә, үз-үзләрен шуларга ошатып тотырга тырыша инде. Безнең фитрабыз шундый, холкыбыз шундый. Аллаһ Тәгалә безне шундый итеп барлыкка китергән. Моннан берничек тә инде качып, берничек тә үзгәреп булмый. Бәрабәр без кемгәдер ошарга, русча әйтсәк, подражать итәргә тырышабыз. Менә без мөэмин мөселманнар инде үрнәк итеп алырга тиешбез, бурычлыбыз кемне? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне. Чөнки ул безгә җәннәткә илтә торган, шушы бәхет, сәгадәт юлын күрсәткән кеше. Һәм менә бу кешеләр белән муамәлә кылганда да аны үрнәк итеп алсак, ул үзе өчен бер качан да үч алмаган һәм үзе өчен ачуы чыкмаган. Сирага Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлына караса, аңа бит күпме җәбер зулым кылдылар. Ничек кенә аны газапламадылар. Нинди генә сүзләр белән аны рәнҗетмәделәр, аны сихерче диделәр, мәҗнүн, акылдан язган, гаиләләрне җимерүче һәм башка бик яман сүзләр белән инде котырттылар. Аны үз кабиләсе, үз туганнары куып чыгарды. Мәккәдән һиҗрәт кылырга мәҗбүр булды ул. Әмма ләкин шундый гына күпме генә явызлык кылмасыннар, ул бер качан да үзе өчен ачуы чыкмады. Һәм аның ачуы чыкты һәм үч алды бары тик кем өчен генә? Аллаһ өчен генә. Һәм Пәйгамбәр Айша радhiyallahu anha әйтә: "Интaqama Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ли нафсихи фи шай'ин ю'та илейхи хатта юнтахака мин хуруматиллаһи фаянтaqima лиллаһи." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, бер качан да үзе өчен дә инде үч алмады ди. Иллә дә мәгәр ди, шушы үч алуы ди, ачуы чыгуы ди, бары тик Аллаһның шикләрен буссалар гына булды ди. Менә бу хадистән без үзебезгә инде бик зур
файда алабыз. Әгәр дә безгә берәр кеше яманлык кылды икән, һәм без дә аның дәрәҗәсенә төшеп инде, аңа берәр явызлык эшлисебез килә икән, үч аласыбыз килә икән, без искә төшерергә тиешбез. Кара әле. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр, иң хәерле, Аллаһ Тәгалә иң яраткан пәйгамбәрләрнең берсе, Коръән ингән, шундый күркәм әхлакка ия булган, русча әйтсәк, благородный человек, кеше үзе өчен бер кайчан да инде ачуын чыгармады һәм үч алмады. Ә без гөнаһка баткан, калпләребез инде таш кебек каткан, гайбратта Аллаһның шикләренә дә бик җиңел караучы кешеләр үзебез өчен, үзебезнең нәфес өчен инде үч алырга, ачуланырга, сугышырга гына торабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шикелле нинди улы җанлы кеше үзе өчен аңа берәр нинди начар сүз әйтсәләр, аңа хас булган берәр сыйфатын яманласалар, ул ашыкмады, ул исе дә китмәде. Ә без инде безгә карата берәр нинди сүз әйтсәләр, безнең күңелебезгә ошамаган, безгә хас булган берәр нинди сыйфатыбызны яманласа, без инде кабынып китәбез анда, ачуларыбыз чыга, кызарып бетәбез, тотынабыз анда. Сүгенү сүзләре дә китә, төрле инде. Анда кул-аяклар да җигелергә мөмкин. Әмма ләкин шуны искә тотып, без туктатырга тиешбез. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр нинди кеше була торып, үз нәфсе өчен берни үч алмады. Ә без мискин затлар, гунаһка баткан кешеләр, Аллаһны әз зикр иткән бәндәләр ничек итеп үзебез өчен үч алырга мөмкинбез дип. Әйе, пәйгамбәр ачуы чыкты. Ул да үч алды, әмма ләкин кайчан Аллаһ Тәгаләнең шикләре бузылды. Әгәр дә диндә булмаган нәрсәне бар дип әйттеләр икән, пәйгамбәр ачуы чыкты, чөнки ул динне саклаучы иде, динне ирештерүче иде. Һәм безнең дә хакыбыз бар ачу чыгарга инде. Әгәр дә диндә булмаган анда, дингә хас булмаган нәрсәләр белән сыйфатлансалар, менә бүгенге көндә бит инде әйтәләр анда кайбер кешегә әйтәсең, Аллаһ Тәгалә дә караклыкны, урлауны тыйды дип инде. Һәм кеше үз фикереннән анда әйтә, күрәсең дә бер кеше эшеннән анда төрле әйберләр урлап кайта. Һәм әйтәсең, Аллаһ Тәгалә бит тыйды, ничек син шулай начальникның хуҗаңнан сорамыйча шулай эшеңнән төрле әйберләр алып кай. Әйдә, алар да урлый, хезмәт хакында җүнләп түләмиләр, премияны да кистеләр, алып кайтам әле. Караклык булмый бу, үз хакымны гына алу дип инде үзенчә инде менә шулай итеп китереп чыгарып, харам әйберне хәләлгә чыгара. Бу вакытта без ачу чыгарга тиешбез. Һәм без инде матур гына бәрбер ачу чыкса да аңлатырга тиешбез, җиткереп. Ул аңлаган телдә. Синең хакың юк, Аллаһ Тәгалә харам дигән гамәлне хәләлгә чыгарырга. Ничек инде синең хакың бар, шундый зур җаваплылык алып, Аллаһ Тәгалә тыйган һәм каты газап әзерләгән гөнаһны хәләлгә чыгарырга. Ошамый икән, кит дип. Әмма ләкин үз фикереңнән монда Аллаһ Тәгалә тыйган шундый гөнаһны хәләлгә чыгарып җирмәде, без инде андый кешене ачуланырга тиешбез. Әмма ләкин үзебезнең нәфесебезгә, безгә карата әйтсәләр, анда син аксаганда сукыр, тагын нәрсә дип теге кайбер вакытта бит инде шундый ачулары чыкканда шундый рәнҗеш сүзләре ишетергә туры килә. Әмма ләкин үзебезгә кагыла икән бу, үзебезнең сыйфатларыбызга, үзебезгә хас булган, без моңа инде исебездә китергә тиеш түгелбез. Шуңа күрә менә иң яхшы юл ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны инде үрнәк итеп алу. Менә бу кагыйдәне диек инде шушы аятларны, шушы хадисларны инде истә тота алсак, менә бу нәфесебезне тәрбияләргә ярдәм итүче бер дава булып тора. Иң беренчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны инде үрнәк итеп алу. Әгәр дә без
Аллаһ белән очрашырга өмет итсәк һәм кыямәт көнендә киредән кубарылып кайтачакбызга ышансак, без инде Пәйгамбәрнең үрнәк итеп алырга тиешбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә дидек? Беркайчан да үзе өчен үчә алмады инде. Һәм үчә алмадыны без дәлил итеп шушы Бухари җентенда килгән сахих хадистән алабыз. Әйе, бу санап киткән инде беренче, икенче, өченче һәм бүген алган 4нче кагыйдәдә бер дә җиңел түгел аны тормышка ашырга, гамәлдә кулланырга. Әмма дә ләкин без шушы аятлар белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үрнәге, хадисләре белән үзебезне даваларга тиешбез. Шушы нәфесебезне, җаныбызны без көн сайын эшләп, җайлап кына инде үзгәртергә тиешбез. Шуңа күрә мөселман кешесе һәр вакытта да үз өстендә эшләргә тиеш. Гыйлем алырга да, әдәп әхлагын төзәтергә дә, һәм бу дөньяда, ахират дөньясына да файда китерә торган эшләрдә дә тырыш булырга тиеш. Шулай итеп үз өстендә эшли икән, һәр даим инде үзен шушы аятлар, хадислар белән рухи яктан давалап тора икән, ул инде тормышын яхшы якка үзгәртәчәк. Һәм ахыр чиктә инде иң зур уңышка ирешәчәк. Ул инде мөселманнарның иң төп максаты ул җәннәт булачак инде. Һәм инде шулай бу дөньяда бәхет сәгадәттә, тыныч иминлектә яши ала. Әгәр дә без шушы аятлар, хадислар белән инде үзебезне яхшы якка үзгәртсәк. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безгә тәүфыйк, хидаят бирсен. Шушы аятлар, хадислар белән инде үзебезне давалап, үзгәртеп, бу дөньяда да инде бу дөньяны рәхәтлеген татырга һәм бәрәкәтле, тыныч, имин тормышта яшәп инде иң зур уңышларга ирешеп, фирдәүс җәннәтенә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.